Assalamu alaikum dostlar. Sizning bilan ko'rishuvimizga biz bik shod. Bugun da sizga bik motor akiyatimiz hazır. Aның ismi Юғалған жырлар. Жырлар юғала оламы демәгіз, әкиятләрдә барысы да булырга мөмкин. Сез моны беләсез, нәни дусларым. Шынлыкта алар юғалмый. Алар үзебезне юғалдык дип кенә уйлаячаклар. Ярый, башыгызны бутамыйм. Әйдәгез әле әкиятне бергә карый башлыйк. Сары чәчле bir бала кырда чәчәк җыя иде. Чәчәк җыйганда җырлый иде. Маргаритка, кәнәфер һәм нәргиз, салават күпер кебек төсләрегез. Кояш сезгә кагылса, тагын да матурланасыз. Нәкъ шул вакытта илаган тавыш ишетелде. Сары чәчле бала тавыш ишетелгән якка таба китте. Biraz баргач, тавышның былбылдан килгәнен аңлады. Шунда ук былбылга эндәште. Сәлам, былбыл, нигә елыйсың? Былбыл сулыш алды, канаты белән күз яшьләрен сөртте. Аннары сөйли башлады. Мин җырлый торган матур җырлар бар иде, ләкин хәзер берсен дә хәтерләмим. Ничек шулай булды, аңламадым. Әллә җырларым миннән арып сәяхәт итәргә киттеләрме? Сары чәчле бала шунда ук каршы чыкты. Булмаганны сөйләмә. Синнән җырлар нигә арысын ди? Акая китте соң ул җырларым? Аңлата алырсыңмы? Бала бераз уйлаганнан соң саный башлады. Бәлки җырлар качышлы уйнарга теләгәннәрдер. Берәр җиргә качканнардыр да синең табуыңны көтәләрдер. Бәлки авырып киткәннәрдер. Хәтта бәлки арган да булырга мөмкиннәр. Әгәр арган булсалар, йокларга да мөмкиннәр. Былбылның уйлары чуалды, башы буталды. Мин аңламадым. Кабатлашы, җырларымның кая киткәнен янәдән әйтә аласыңмы? Ни, чынлыкта мин дә белмим, диде бала. Кайда минем җырларым? Нигә мине ташлап киттеләр? Бәлки алар хәзер бик ерак җирләрдәдер. Сары чәчле бала зур бер ташның өстенә менеп басты, тавыш бирде. Әйдәгез, җырлар, былбылны башка өзгәләнмәгез. Кайда булсагыз шуннан чыгыгыз. Якын дустыгызның күз яшьләрен сөртегез. Былбыл елавыннан туктады. Сары чәчле малайга көлемсерәп карады. Бераз вакыт үтте. Килүче китүче булмады. Былбыл бөтенләй өметен өзеп хәрәкәт итә башлады. Җырлар хәбәрсез-нисез берәм-берәм чәчәкләр арасыннан чыга башладылар. Былбыл аларны күреп бик шатланды. Тизрәк алардан сорады. Кайда идегез? Сезне бик сагындым. Сездән нинди хуш исләр килә? Чәчәк яфраклары арасында идек. Алар белән дуслаштык. Бергәләп вакыт уздырдык. Безгә үзләренең хуш исләрен бүләк иттеләр. Без дә аларга җырларга өйрәттек. Былбыл бик шатланды. Ул җырлаганда аның тирә-ягы хуш ис белән тулачак иде. Ул очып, башта сары чәчле малайның җилкәсенә кунды. Аңа рәхмәт әйтте. Аннары очып китте. Чәчәкләр өстендә бераз гизде. Минем белән бергә җырлаучы бармы? Чәчәкләр башларын селкеттеләр. Сары чәчле малай көлемсерәде һәм барысы бергә җырлый башладылар. Җирдә һәр кайда җырлар керсен арабызга. Матур булган һәр нәрсә белән уртаклашырбыз. Бәхетне чакырырбыз. Димәк, җырлар кайда булган? Алар чәчәкләр янына киткәннәр, алар белән дуслашканнар. Алар анда нәрсә эшләгәннәр дисезме? Алар анда үзләренең җырлары белән көлдергәннәр. Инде әкиятләр иле тапшыруы ахырына да якынлашты. Сезнең белән бик күңелле булса да, аерылышырга вакыт килеп җитте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.